Коръән ятлауда кешеләр өч төркемгә бүленделәр. Беренче чик төркем Коръәнне бөтенләй калдырды. Икенче чик төркем Коръәнне укый, ләкин мәгънәсенә төшенми, уйланмый. Өченче, уртада булган төркем ул да булса сөннәт әһелләре. Аллаһ безне дә, сезне дә алардан итсен. Сәләфләргә килгәндә, алар көн саен ун аять ятлап, шушы аятьнең мәгънәсен, мәгънәсе турында уйланып һәм шушы аятьләрне тормышка, ягъни гамәлгә ашырыр өчен Аллаһтан ярдәм сорый торган булганнар. Һәм нәкъ менә шушы сәләфләрнең юлы булып тора, ягъни беркайчан да ятлауны һәм шушы ятлаган аятьләр турында уйланып, алар белән гамәл кылуны калдырмау. Шуңа күрә нәрсә эшләргә кирәк? Көн саен Коръән ятла. Һәм кемдер әгәр бу ятлаган аятьләрнең тәфсирен укый башласам, күп вакыт үтә дип әйтергә мөмкин. Юк, кыскача тәфсирне укы. Тәфсир галимнәре нәкъ менә шушындый киңәш бирәләр. Ярар, ә кемнең тәфсирен укырга? Мисал өчен, шейх Абдурахман ибн Насир ибн Әс-Сәгъди тәфсире кыска һәм аңлау өчен җиңел. Һәм шушы китапның ун ай һәм шушы китаптан ун аятьнең тәфсирен уку күп очракта 5 минуттан артык вакытны да алмый. Коръәнне калдыру. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Я Раббым, чынлыкта минем каумым ошбу Коръәнне калдырды." Ягъни укуны, фикерләүне, гамәлне һәм Коръән белән шифалануны. Шулай итеп, Коръәнне ятлау буенча кешеләр өч төркемгә бүленделәр. Бер, беренче чик төркем ул да булса Коръәнне калдырган төркем, ягъни укымый да, гамәлләр дә кылмый. Икенче чик төркем Коръәнне ятлый, ләкин мәгънәсен аңламый, фикерләми. Аллаһ барыбызны да сакласын шушы төркемнән булудан. Һәм хавариҗләр нәкъ менә шушы икенче төркемнән. Коръәнне укыйлар, әмма Коръән аларның бугазларыннан аска төшми. Һәм өченче урта төркем көн саен Коръәнне укып, ятлап, мәгънәсенә төшенеп бара һәм шушы аятьләрне гамәлгә ашырыр өчен Аллаһтан ярдәм сорый. Һәм нәкъ шушы төркем сәләфләрнең юлында.